Hayırlı gün muhterem tamашaçılarыбыз. Эфирда безнең кунак рубрикасының чираттагы чыгарылышы. Минем бүгенге әңгәмәдәшем Россельхозцентрның район бүлеге җитәкчесе Фәнил Шәйхетдинов. Hayırlı gün Фәнил Шарипович. Ямле җәй айлары да җитте. Гадәттәгечә авыл кешесе бу чорда бакча мәшәкатьләре белән мәшгуль. Фәнил Шарипович, менә быел яңгырлар күп ява, алар бәрәңгегә зарар салмыймы? Апрельден алып бейинге 8 июньгә безнең зонада осадка уже %30 миллиметрга җитте. Кайбер авылларда ул тагы да күбрәк. Әгәр дә среднем алганда шул 130-140 миллиметрлар бездә. Ничек дип әйтсәк тә, хәзер бәрәңгенең уже чыгып килә. Бәрәңге бит ул безнең 21-29 көндә чыга. Төрле сортлар бар. Ранний, иртәлгә торган сортлар, средний һәм поздний сортлар. Бәрәңге шундый культура, ул безнең икенче икмәк. Ул һәрбер кешедә, авыл кешесендә чәчелгән инде. Нәрсә дип әйтсәң дә, бәрәңгегә быел фитофтороза чире китәргә бик может. Ул гөмбә чирләре инде, фитофтороза. Ул 70% хәл урожайны бетерә. Шуның өчен бар препаратлар обработ иткәндә хом, менә шундый препаратлар белән обработ итәргә. Биологик препаратлардан ризоплам бар, псевдобактерин бар. Алар бу биологик препаратлар безнең филиалда җитештерелә, алып эшкәртеп була, заказ бирәләр. Без авыл советларына ибәрәбез үзебезнең партнерләрне барсында. Аннары нәрсә әйтеп киләсе? Бар тагы шундый чир септариоз листьев. Менә ул тоже курыйларда күпчелек күрсәтелә. Бу нидә булырга мөмкин инде. Ничек дип әйтсәк тә, бәрәңгенең битендә безнең үзенең бер корты бар. Колорадский жук. Менә бу колорадский жукка сипкәндә биологик шул препаратлар, фунгицид основада препаратлар сибәргә кирәк. Бу чирләрдән каршы. Аны бер тапкырга түгел, 2-3 тапкыр сибәргә кирәк. Чәчәк атканча, бутонизация вакытында һәм чәчәк атып беткәч. Әгәр дә яшел массаны без бетерәбез икән, гөмбәчекләр белән без бәрәңге урожайын югалтабыз. Фитофтороза чире битендә ул менә шундый була бәрәңгедә дә булырга может уже. Туфракта да калган булырга может. Ул уже сабаклар барлыкка килү, уже чир барлыкка килергә мөмкин. Аны коричневый төстә гөмбәчекләр яфракта була инде. Ул яфракта гөмбәчекләрне әгәр дә bir 2-3 тапкыр сибәргә кирәк сезонга. Шул фитофтороза чире калмасын өчен 2 атна алдан 10 көн 2 атна дип атыйбыз, бәрәңгенең сабагын чабып, аны бакчадан алып куйырга кирәк. Бу бәрәңгенең кожурасының катылыгына нитәенде теге китереп чыгара. И бәрәңгенең сабагын алгач, калмый инфекция җирдә. Фәнил Шарипович, менә бит инде Колорадо көңгезенә дә кагылып киттек. Әйтик, былтыр кулланган препаратларны быел да шуларны сиптерсәң, Колорадо көңгезе аңа ияләнмиме? Колорадо көңгезе бит инде ул безнең 80нче еллардан бирле бик авыр иде инде. Хәзер, конечно, препаратлар бар. Престиж, табу, без аны уже бәрәңген агылып чәчәргә дигәндә әйбәт. Хәтта күп кеше анарга бик ни булмаса да, но остаточный количество калмый. Ул безнең ни буенча кулланыла инде бу ниләр. Икенчедән, ни бар? Препаратлар, инсектицидный препаратлар, Колорадо, системный препарат инде ул, 22 хәл, алатар, бар фитоверм, тоже. Менә ул препаратлар сипкәндә аларның нәтиҗәсе бик яхшы. Ничек дип әйтсәң дә, бар шундый препаратлар, әгәр дә кишечный гына булып тегән итсә, сразу яңгыр яуса, юып алмаска мөмкин. Колорадо жугы уже елдан-ел өйрәнә бара төрле препаратларга. Шуның өчен безнең ученыйларыбыз чыгаралар яңа препаратлар. Карарга кирәк баштан бәрәңгенең ничек килеп чыккан, күпме йомырка салган, әйбәт, әгәр дә бар икән, уже сибәргә кирәк. Алар мондый җылы погодада уже бер атнадан полностью тишелеп, алар уже көңгезләр 2-3 көндә ашап бетергә мөмкин. Һәм менә күпчелек кеше проволочник дибез шушы корттан интегә. Анардан ничек котылырга? Менә бу проволочниктан беренчедән кислый почвада ул бик каты ияләшә. Аннарысы күп халык хәзер бәрәңге бакчаларына чәчә башладылар. Бераз моноголитка, шул моноголитка астарында алар бик күп ияләшә, аларга ул курым. Обычно менә парилы булган кырларда бик күп проволочник була инде. Булар белән көрәшү чарасы шул. Монда беренчедән севорот дигән нәрсә бар һәрбер нидә. Әгәр дә бакча мөмкин була икән, бер ел бер площадьна горчица чәчеп, икенче елны шул кырны ял иттереп, шул урынга бәрәңге утыртып табыла бу чаралары буенча. Аннарысы көрәшү чараларыннан бар
Әгәр дә бәләкәй участоклар икән, шул ук рәтенә табу салып була, 10 миллилитр, 10 литр суга салып, сибеп чыгып, алай да бетерәләр. Бар метаризин дигән препарат безнең Россельхозцентрда җитештерелә. Шул препаратны сибергә мөмкин, ул үтерә тоже ниләрне, проволочникларны. Өченче сул, так, проволочник. Мен нәрсә дип әйтеп китәрим, только сеоворот белән эшләргә кирәк. Сеоворот. Бәрәңгене, допустим, 10 суты икән, частинаның 3 сутына әйләндереп торырга кирәк. Гомумән, бәрәңгедән мул уңыш алыйм дисәң, ничек эшкәртергә кирәк аны? Иң беренчесе бунда җирне әзерләү, әйбин. Без бит инде өйрәнелгән һәр елны бер урынга бәрәңге утыртабыз. Бәрәңге үзе белә бик күп элементларны җирдән ала. Ә без аны яңадан кертмибез ул элементларны. Мин монда әйтер идем, менә кем булдыра ала черемә, навуз белә, әйбит. Кемдер ашламалар, монда ашламалардан кирәк, обязательно азофоска, чәчәк аткан вакытта калин белә, фосфорны була берниләр кирәк. Иң беренче булып, аннарысы җирне әзерләп бетергәч, безгә орлык. Без орлыкны алыштырырга тиеш. И яхшы орлык белән генә чәчәргә тиеш. Орлыкта бик күп чирләр саклана, шуның өчен калибровать итеп, күзләрен карап, фунгицидлар белән эшләп, чәчәргә тиеш, әгәр дә муңлыш алабыз дисәк инде. Муңлыш алыр өчен бит чүп беләннәреннән арзану кирәк. И 2 тапкыр акучи итәргә кирәк. Әгәр дә коры елларда булса, поливай итәргә кирәк обязательно. Рәхмәт Ясин Фәнил Шәрипович әңгәмәгез өчен. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, безнең бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр исән булыгыз.